В рамках курса «Читаем на татарском» продолжаем знакомить вас с мировой классикой на татарском языке. Этот текст вместе с нами можете читать на сайте azatlyk.org/ada. Мин ул авылда тумадым, әмма бераз яшәдем. Монда мин җир тырмаладым, ашлык чәчтем һәм иген үрдем. Авылның һәр ягында урманнар бар. Болыннарында юрган кебек яшел чирәм үсә. Кырлай бик зур авыл түгел, кечкенә, аккан су да инеш кенә. Монда һава бик рәхәт, салкын да, эссе дә түгел. Җил дә вакытында исә, яңгыр да вакытында ява. Урманнарда кып-кызыл җиләкләр, кура, җир җиләкләре үсә. Бик матур. Шыршы, нарат агачлары да биек. Онда хәл җыеп мин дә ята идем. Юкә каеннар төбендә кузгалаклар, гөмбәләр, аллы-гөлле чәчәкләр үсә. Ал, кызыл, сары, зәңгәр, яшел чәчәкләр бөтен якка тәмле исләр тараталар. Бер вакыт чут-чут итеп кошлар сайрый. Аларның матур тавышларыннан күңелгә рәхәт була. Бик зур бу урман, диңгез кебек, хәтта читләре дә күренми. Бу авылда бульварлар, клуб, танцевальня, цирк, оркестр һәм театрлар да бар. Җәй көне турында бераз яздым. Хәзер инде кыш, көзләре турында да языйм. Шулай ук алсу йөзле, кара кашлы, кара күзле кызлары турында да язарга телим. Авылның мәйданы, сабан туйларын язмыйм. Югыйсә уйларым бик еракларга китә. Тукта, мин тәмам онытканмын икән. Мин бит Шүрәле турында язарга теләгән идем. Шулай авылымны уйлыйм да уйларым еракларга китә инде минем. Билгеле, бу капкара урманда төрле йырткыч бар. Аю, бүре, төлке, куян, әрлән, тиен, йомран, пошиларны аучылар еш очраталар. Әйткәнемчә, бу урман бик куе. Шуңа монда җен-пәриләр, албасты, убырлы, шүрәлеләр бар диләр. Бик мөмкин. Бик куе, бик зур бит бу урман. Шул турыда 5-6 гына сүз сөйлим әле. Бик матур бер айлы кичтә бу авылның бер егете бер үзе урманга утын кисәргә киткән. Тиз барып җиткән ул һәм утын кисә башлаган. Җәйге бүтән бераз салкын булган. Бөтен кошлар, җәнлекләр йоклаганнар. Шуңа урман тын икән. Күп утын кискән егет һәм бераз ял итәргә туктаган. Шул вакыт ниндидер бик ямьсез тавыш ишеткән. Егет бик курыккан. Каршысында әллә нинди бер зат күргән. Нәрсә бу? Җенме, өрәкме, нәрсә бу? Үзе бик ямьсез, куркыныч. Борыны кәкере. Куллары, аяклары ботаклар кебек. Төнлә генә түгел, хәтта көндез дә куркыныч. Тәне ялангач, бик ябык, ләкин үзе кешегә охшаган. Маңгаенда урта бармак кадәр бер мөгезе дә бар. Бармаклары кәкере түгел, тигез, әмма һәрберсе ярты аршыннан озынрак. Булар икесе бер-берсенә озак карап торганнар. Шунда батыр егет сораган. Сиңа миннән нәрсә кирәк? Син шикләнмә, егет, мин карак түгел. Шулай да мин бик тугры түгел. Бер гадәтем бар. Кешеләрне кытыклап үтерәм. Менә сине күрдем дә шатлыгымнан сөенәм. Бармаклар миңа кытыклар өчен бирелгән. Син дә киләле, бераз уйныйк бергә. Яхшы, яхшы. Мин каршы түгел, уйныйм.
Ләкин син минем шартым белән ризалашмассың дип уйлыйм. Нинди шартың? Тизрәк әйт, тизрәк уйныйк зинһар. Ни әйтсәң дә ризалашам. Сөйлим шартымны, син тыңла. Әнә шунда бер бик озын һәм юан бүрәнә ята. Әйдә, шул бүрәнәне арбага салыйк. Мин дә ярдәм итәрмен. Шүрәле барган һәм бармагын ярыкка тыккан. Егетнең хәйләсен ул аңламаган. Шул вакыт егет балтасын ярыктан алган һәм Шүрәленең бармаклары кысылган. Шүрәле дә аңлаган егетнең хәйләсен. Хәзер ул тәүбә иткән һәм ялынган. Бераз кызган мине, коткар. Үзеңә дә, гаиләңә дә тимәм. Башкаларга да тимәскә кушармын. Ул минем дустым диярмен. И егет, әйт әле, кем син? Исемең ничек синең? Әйтәм, син белеп кал. Чын исемем Былтыр минем. Шүрәле кычкырган. Кысты, үтерде мине Былтыр. Коткарыгыз зинһар. Икенче көнне Шүрәле янына башка шүрәлеләр килгән. Юләрсин, тилергәнсең, диләр. Былтыр кысканга быел кычкырмыйлар бит. Интересно, правда? Сейчас предлагаю вам проверить, насколько хорошо вы поняли текст, и повторим основную лексику. Небольшой тест по содержанию ключевым фразам у нас на сайте azatlyk.org/ada. Также подписывайтесь на наши соцсети. Мы есть ВКонтакте, в Телеграме и в Инстаграме. Скоро больше встретимся на следующей неделе. Сау булас!